بكم حكايات لقى Уважаемые дамы и господа, дорогие друзья, всем участникам второго международного телевизионного фестиваля «Жиде Йолдыз» вручаются именные дипломы. Друзья, мы с вами не прощаемся. Мы говорим до встречи на следующем празднике «Жиде Йолдыз 2008». Atarlar, жылап yaşamak, жырлап yaşayk. Ұшырашуымыздың жылысы жүректерімізде мәңгі yaşasın. Festival матур традициягә әверелсен. Biz sizni yaratабыз, birге булыйк, бердәм булыйк. Жиде Йолдыз халыкара татар җыры 2нче телевизион фестивале шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Җыр моң сөюче мөхтәрәм тамашачыларыбыз, киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Sağ olunuz.